Илһам Шакиров турында сөйли башласаң, истәлекләр ул сәгатьләр буе. Чөнки озак еллар эшләү дәвамында Илһам абыйның бик күп төрле Илһам Шакиров турында сөйләргә була. Җырлы Илһам Шакиров турында, җырсыз Илһам Шакиров турында, юлдагы Илһам Шакиров турында, сәхнәдәге, купедагы, гомумән аш өстәле артындагы Илһам Шакировны сөйләргә була. Һәм алар һәрберсе бер Илһам Шакиров. Һәм һәрберсе төрле-төрле. Андый шәхесләрне бер э, сүз белән генә дә, бер краска белән генә дә аңлатып булмый, бер төсләр белән генә. Алар күп төслеләр, алар бизәкле. Илһам абый турында аның җырлаган җырлары репертуарлары сөйли. Тыңлап кына карарга кирәк. Аның халкына булган мәхәббәте, аның теленә булган мәхәббәте, диненә булган мәхәббәте, бөтен дөньяга булган карашы, алар барысы да җырга салынган. Җырларда, сүзләрдә, Илһам абыйның әсәрләрендә дип әйтәм инде, җыр гына дип әйтергә дә мөмкин түгел. Чөнки Илһам абый гап-гади генә җырны да зур бер әсәр итеп эшләргә мөмкин. Син сазыңны уйнадыңмы, әйтик менә, сәнгать сүзләренә ул оратория дәрәҗәсенә күтәргән. Ул зур, зур формалы музыкаль әсәр. Аны тигез генә иттереп җырлап чыгарга була, әмма ләкин ул Илһам Шакиров тавышына салынганда, аның моңына салынганда, аның тембры аша тыңлаганда, бу инде зур әсәрләрнең дә зурсы булып, җыр жанрында зур әсәр булып тора. Мондый мисаллар бик күп Илһам Шакировта. Аннан соң Илһам абыйның аның әйтергә кирәк, без э, барыбыз да Илһам Шакиров булырга дип консерваториягә укырга килгән кешеләр. Һәм соңыннан шул кеше белән бергәләшеп иҗатта, сәхнәдә яшәдек. Киңәшләрен бирде, төрле киңәш бар иде. Ул киңәшләр э, кистереп әйтелгән киңәш тә булырга мөмкин, кабул итә белсәң. Бар җайлап әйтелгән киңәш тә булырга мөмкин. Э, гомумән, һәрбер киңәше ул сиңа яхшы булсын өчен, синең шәхес булып алга таба үсәр өчен әйтелгән киңәшләр һәрберсе. Мин аларның һәрберсен хәтерлим һәм әлбәттә инде булдырырдай кешеләргә вокал мөмкинчелекләрен аңлаган ул Илһам абыйның күзлегеннән караганда булдырырдайларга ул һәрвакытта үзенең репертуарында иң катлаулы җырларны бирде. Шуларны өйрәтте, сәхнәгә алып чыгарга кушты һәм соңгы нотасына кадәр үзе өйрәтеп, миңа ул өченче көн тоташ кар яваны аккордларына кадәр рояль артына утыртып өйрәтеп, э, пианистларны да әле үзе өйрәтеп, күрсәтеп э, сәхнәгә алып чыга иде. Менә мондый шәхесләр хәзер кайчан була? Безнең бәхетебез, ә ул безгә булды. Без шуның белән дә бәхетле. Чөнки без бу кеше белән иҗатта яшәдек, бу кеше белән бергә булдык, ризыклаштык, аралаштык һәм гомумән аның белән җанында басып тору да Илһам белән. Ул бик җыр сүзле, шаян да була белә иде, ярата белә иде. Яраткан э, кешесенә я улым, я кызым дип әйтә иде. Шунысы бик кызык. Менә ул, мине ул исемне э, Әлфия апа күп яратмады. Я улым дип әйтәдер, я Сәләх дип әйтәдер. Я. Менә мондый аның уллары дөнья буйлап бик күптер дип беләм. Һәм кызлары да шулай ук.